Татарстан Дәүләт Советы депутаты Татьяна Ларионова Шоллыда илкүләм проектларның ничек гамәлгә ашырылуы белән танышты. Куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары, демография, сәламәтлек саклау хезмәт җитештерүчәнлеге әлеге программалар шәһәрдә актив үсеш алган. Яңа юллар, балалар бакчалары. Мәктәпләр ремонтлана һәм төзелә, яңа эш урыннары барлыкка килә, җиһазлар яхшыра. Татьяна Ларионова шәһәрнең төзелә торган объектларында булды. Национальные проекты пришли и в набережные Челны, в том числе безопасные качественные дороги. Это уже третий год подряд. Этот проект здесь реализуется у вас. Это, конечно, замечательно. Татьяна Ларионова Шамил Усманов урамында юл ремонтлауның барышын карады. Хәзерге вакытта эшләр 25% үтәлгән. Ремонтлана торган участокның гомуми озынлыгы километр ярым. Здесь будет обустроено, как Илья Сергей сказал, около 350 парковочных мест. Биредә 350 парковка урыны төзекләндерелә, 45 ут баганасы куела. Участокта эшләр актив бара, кешеләргә йөрү уңайлы, 479 юл билгесе урнаштырыла. Шамил Усманов урамын ремонтлау куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары илкүләм проекты буенча 2017 елдан башлап алып барыла. Эшләр федераль һәм республика бюджетларыннан 100 миллион сумга финанслана. Подрядчы ремонт эшләрен вакытыннан алда тәмамларга планлаштыра. 63-нче микрорайонда урнашкан Лучики балалар бакчасы нәни тәрбияләнүчеләрне кабул итәргә әзер диярлек. Мәктәпкәчә учреждениене төзү буенча эшләр тәмамлану алдында. Хәзерге вакытта җиһазлар урнаштырабыз. Азык-төлек блоклары нигездә әзер инде. Без барыбыз да балалар бакчасын тиздән ачуга әзерләнәбез. Штат җыелган инде дип билгеләп үтте мөдир. Мәктәпкәчә учреждениегә исәпләнгән 220 бала ачылуны көтә. Очень красиво, очень уютно. Вот сейчас уже постель застилаем, уже совсем другой вид. Бик матур һәм бик уңайлы. Монда төркемнәр дә иске бакчадагыга караганда күбрәк. Өлкән балаларыбыз иске бакчага йөрде. Аерма барыбер бар. Уңайлы, матур диварлар да ясалган, коридорлар да киң. Лучики балалар бакчасы июль башында ук ачыла. Аны демография илкүләм проекты буенча төзегәннәр. Татьяна Ларионова Кама агросәнәгать комплексында да булды. Онда җитәкчеләр белән илкүләм проектлар турында фикер алышты. В набережных Челнах национальный проект здравоохранения реализуется в 7 направлениях. Шоллыда сәламәтлек саклау илкүләм проекты 7 юнәлештә тормышка ашырыла. Беренчел медицина-санитар ярдәм күрсәтү системасын үстерү төбәк проекты буенча гражданнарны профилактик тикшерү бара. Шаллыда 9 илкүләм проекты тормышка ашырыла. Алар илнең фәнни технологик һәм социаль-икътисади үсешендә алла китешне тәэмин итәргә, кешеләрнең тормыш дәрәҗәсен яхшыртырга тиеш. Фарис Сохаматов, Сергей Вилданов, Татарстан яңалыклары, Шаллы.